Әлеге бәйрәмдә Нурия апа Яруллина да катнашты. Балаларым йөрәк берәм дип яши ул. Кайчанды 6 балага әни назын бүләк иткән. Бүген 14 ынык, 12 ыныкчыкка әби яратуын биргән кадерле хатын кызда ул. Әтисе бик җылады. Шуннан Нурия ничек яшим, ничек нитем, әйдә инде дип шулай бергә тәрбияләп дип, шулай итеп монда килергә исәп иттем. Килгәннән соң балалар бик әйбәт каршыладылар. Яшьләр инде төзелешеп утырганнар, кичкенәләр 4 кичкенә бит инде. Ул вакытларны искә алганда әле хәзердә күз яшьләрен тыеп тора алмый Нурия апа. 6 баласы белән тол калган Гәрәй ага аңа кияүгә чыгарга тәкъдим ясый. Сабыйларны жәлләп бу йортка килен булып төшә ул. 6 яктан әниләрен сагынып елаган балаларның иң кичкенәсенә 3 яшь ярым, иң өлкән кызлары Асия 17 яшен тутырган буй җиткән кыз була. Безнең әни улы йөрәкле, мәрхәмәтле булды. 6 бала өстенә килеп, менә барыбызны да тәрбияләп, мин дә улы кызы. Без әни белән һәр вакыт бергә, сөйләшеп, киңәшеп. Ул инде улы ярдәмчем дип әйтә әни һәр вакытта миңа балаларны карап. Беренче тапкыр улы кыз буларак мин инде әни дип әйтеп балаларны әни әйтсеннәр дип тырыштык. Нурия апа үзе дә 5 балалы ишле гаиләдә үсә. Әтисе 42 елда сугышка китеп хәбәрсез югала. Иң өлкән кыз буларак әни-сеңелләрен карау әле үзе дә бала гына булган бәләкәй Нурия җилкәсенә төшә. Ул вакытта бик авыр вакытлар балаларга кием кирәк, бер кирәк. Капчык утсинодан ташыдым киемнәр балаларга. Шулай итеп балаларны киендереп, алар үзләре дә әйтәләр, әни безне син матур итеп киендереп җирдең. Кызлар шулай дип әйтәләр, үзләре дә. Алар шушы киемнәр киенеп, матур итеп, шулай итеп укыдылар инде. Аннан әкрен генә тигеләр керде. Мәктәпкә жарашып киттек, без эшлибез икән. Иске фотоальбом битләрендә үзе бер тарих. Монда Нурия апаның 40 ел укытучы булып эшләгән еллары, балалары янәшәсендә төшкән бәхетле яшьлек сурәтләре саклана. Кызганыч, бер уллары Гүриясе инде. Тормыш иптәше Гәрәй ага да моннан 5 ел элек якты дөнья белән хушлаша. Ләкин балалары аны ялгыз калдырмый. Син безне тудырган әни өчен дә яшәргә тиешсең дип, аңа көч-куәт биреп торалар. Әни уңайсызланыбрак торды инде. Ничек карарсың инде дигән ана кеше бит инде. Күп балалар булгач. Ул уңайсызрак торды да, карармын әле дип киттем инде. Менә бер шундый хәл булган кичкенә. Жандыра башлаган. Тәни. Нидә? Чуклык бала суклыгы белән инде идәндә ушак җавып куйган. Ноет бала суклыгы кем белгән? Имеш бияле киптирәм шунда ушакка. Шушканмына битәле. Мен анда школга йөрмидем әле. Хәзер әни килеп керде, улым нишлисең дип, нәрсә кулдан әкрәнгә тәтеп җибәрде. Ушакны сөндерде дә, бетте шуның белән. Сүз булмады башка. Раббым ярдәм. Миңа бер сүз дә, әгәр дә үзең әни булсаң, көнәп калдырай. Калган кешеләргә дә шулай әни гибрәт булып чыксын, менә шул теләгем. Шул әни кебек җан җылымны чынаңлы торган, безне үстерде, бер кашанда киметмәде. Без туклы булып, безгә киемнәр алып, без уңышлы укып, эшкә урнашып, хәзер инде балалар урнашып бетте безнең. Бергә матур итеп яшибез. Саман бергә яшибез. Бәхетле картлык кичерә Нурия апа. 5 балага кадерле әни, 14 ынык һәм 12 ныкчыкка яраткан зур әни булып гомер йомгагын сүтә. Капка төпләреннән машина, өстәленнән күчтәнәч өзелми аның. 86 яшендә булса да, оныкларым сөт ярата дип, әле дә сыер асрый. Кеше үз баласында карамаган заманда 6 баланы аякка бастыру бер дә җиңел булмагандыр Нурия апага. Ләкин аның нәтиҗәсен ул хәзер күрә.